Минең яраткан Карсәем Мырзабаева Хатима Сәлим кызы ошы көндәрдә үзенең 80 яшьлек юбилеен билдәләй дип башлана Хатима инәйнең ияңсәре язган тәбрикләү сәламе. Ул 1939 елның 30 июнендә Күгәрсен районының Юлдыбай авылында дөньяга килгән. Уның баласагы авыр һугыш елдарына туры килә. Атаһы һугышка киткәндә уга 2 яшьтә тулмай кала. Атаһы шул китүдән хәбәрһез югала. Әсәһе 3 баланы бер үзе карап үстерә. Карсәем бәләкәйдән эшкә егелә, дөнья көтә ашарга хәстәрләй. Агаһы менән куян тубы, кузгала, какы, юаялар. Әсәһе көн буе колхоз эшендә. Авылда 7 еллык мәктәпте тамамлагач, Мурак педучилищеһен уңышлы тамамлап, башлангыч класс укытучысы булып эш башлай. 35 яшендә генә тормыш иптәше вафат була. Уга ла әсәһе кебек 3 баланы яңгыз тәрбияләргә туры килә. Мәктәптә 36 ел эшләп, 1994 елда хаклы ялга сыкты. Педагогик хезмәт ветераны. Юлдыбай авылының иң хөрмәтле, иң абруйлы агыйнәһе ул. 2018 елда инсульт кисергәндә уны балалары, тугандары нык караны. Әхирәттәре, укыткан укучылары уны ташламаны. Килеп хәл белешеп, ярдәм итеп торалар. Карсәем уларга сикһез рәхмәтле. Без балалары, 5 ияне, 2 иянсәре, 3 бүләһе, 4 бүләсәре юбилее менән кайнар котлайбыз. Ходай биргән гомерен именлектә, һаулыкта үткәрүен теләйбез. Бәхет, шатлыктарың мул булһын, Карсәй. Без һине яратабыз. Бүләгебез һиңә изге теләктәр, риза булып кабул ит. Сәламәтлек менән именлектә гомереңде дәвам ит. Бөтә тугандарың, балаларың исеменнән иянсәрең Гөлнара, кияүең Рәмил, бүләсәрдәрең Алмаз, Илнара, Регина. Хатима инәй, алтын юбилеегыз котлы булһын. Ходай һезне сәламәтлектән, күңел күрлегеннән айырмаһын. Әлме сақтан алып хәзергәсә, фәрештәләр безне етәкләй. Имен аман торга был дөньялар, миңа артык берни кәрәкмәй. Имен аман торга artık berni kərəkməy. Бұл dünyanın təmən күп tatınım, күп түләнем хақын artık berni kərəkməy. Yarlar